Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген сентябрьнең 2-сенә туры килгән җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Китап укымыйча да зур кеше булдык дип әйтүчеләргә шанмагыз ди шул китап. Андыйлар булса да бик сирәк. Аларның да я зур урынга этәрүчеләре бар, я аларга табигать аерым бер сәләт биргән. Китапны бүген кемнәр укый, ничек укый? Интернет һәм социаль челтәрләр китапны алыштыра аламы? Әлеге һәм башка сорауларны без бүген гомере буе диярлек китап оясында, Татарстанның милли китапханәсендә эшләүче хөрмәтле кунагыбызга бирәчәкбез. Ходиев Ирек Габделхай улы 1970 елның 28 апрелендә Татарстанның Мамадыш районы Кече Кирмән авылында туган. 1987 елда Мәшкәрә урта мәктәпләрен тәмамлаганнан соң Кораллы көчләр сафында хезмәт иткән. 1993 елда Казан дәүләт университетының татар филологиясе, тарихы һәм көн чыгыш телләре факультетын тәмамлап, филолог, татар теле һәм әдәбияты, тарих укытучысы белгечлеген алган. Университетның соңгы курсында укыганда ук Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә эшли башлый. 1997 елга кадәр шушы бүлекнең китапханәчесе, кече фәнни хезмәткәре, бүлекчә мөдире вазифаларын башкара. 1997 елда Татарстан Республикасы Милли китапханәсе директорының фәнни эшләр буенча урын басары итеп билгеләнә. Казан шәһәренең 1000 еллыгы истәлегенә медале белән бүләкләнгән. 2010 елда аңа Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Хәерле көн, Ирек әфәнде. Хәерле көн, Миңназыйм әфәнде. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Бала китап укымый дигән әйбер ул элегелектән килгән теге әтиләр һәм балалар проблемасы буларак карала буган түгелме? Ләкин аның дөрес түгеллеген без беләбез. Китапны кирәк кеше укый, кирәк кеше таба. Ләкин менә китапны ничек укырга өйрәтергә дип сораучыларга сез ничек җавап бирергез? Балаларны китаптан айырган сәбәпләр турында бүген бик күп сөйләнә. Шул ук яңа заман технологияләрендә атыйлар әйме, заманага да сылтыйлар. Маугу технологиялар белән. Әйе, безнең бала чакта андый проблема булмады. Безне ниндидер алымнар дип тә хәтеремә төшми минем. Ниндидер алымнар белән китап укырга да өйрәтү булмады әйме. Әтиләрнең, әниләрнең яныбызга утырып китап укыганнарын да хәтерләмим мин. Менә безгә китапханәнең бер тапкыр юлын күрсәттеләр. Шуннан инде ул китапханәдән аерылмадык дияргә мөмкин. Мәктәптә дә мәҗбүри итеп китап укытуны мин хәтерләп бетермим мәсәлән. Мәктәп программасы буенча бик авыр әсәрләрне бәлки мәҗбүри дә укыган булганбыздыр, әмма нигездә үзебезнең теләгебез белән. Әмма әйткәнемчә замана үзгәрә. Бүгенге балаларны инде китап укуга җәлеп итү өчен ниндидер көч салырга кирәк, ниндидер эшләр майтарырга кирәк әйме. Минем уйлавымча, әлбәттә иң кичкенә вакытыннан ук бала инде бераз гына аңлый башлауга ук, инде без мәсәлән әйтәбез бит инде әйме, җыр белән, музыка белән әйме, бишек җырлар белән тәрбияләргә дип инде әйме. Икенче этапта инде минем уйлавым буенча матур китаплар күрсәтеп, әкрен генә иң гади шигырьләрдән башлап әйме, иң кичкенә яшеннән үк балаларны китап укуга махсус максатчан рәвештә өйрәтергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм бу өлкәдә инде бик күп киңәшләр дә бар. Китаплар да җитәрлек шикелле. Китаплар да җитәрлек. Хәзер инде элек безнең мәсәлән зарлану бар иде. Татар китаплары балаларны җәлеп итәрлек сыйфатта түгел дигән әйме. Хәзер инде ул проблемада көн кадагыннан төшеп калды дияргә була. Безнең хәзер Татарстанның нәшриятлары да менә дигән балаларны җәлеп итәрдәй бик матур стандартларына туры килә торган бит. Нәкъ менә шундый китапларны күп чыгаралар, сайлап алу мөмкинлеге бар. Бу мәсьәләдә китапханәчеләр өстендә дә бик зур вазифа бар. Китапханәчеләрнең бу инде әлбәттә төп эше. Менә элеккеге шикелле көтеп кенә утырырга тиеш. Менә сезнең сүзегезне бүлдерәм, китапханәчеләр эше дигәннән, чыннан да милли китапханә хәзер бүген дип әйтәм инде. Элек моңарчы безнең фән өлкәсендә, мәгариф өлкәсендә, мәдәният өлкәсендәге кешеләр күбрәк белеп, күбрәк үзләре табып, үзегезгә юлны шунда җырлыйлар идеме? Бүген миңа калса анда яшьләрдә бик еш күрәбез. Монда менә шул сезнең дә өлешегез бардыр дип уйлыйм ки, китапханәчеләр ниндидер чаралар торган саен күбрәк уйлап табасыз. Әлбәттә, бу әйткәнемчә инде китапханәчеләр, китапханәдә эшләүче кешеләр
кешеләрнең җилкәсенә төшә торган зур вазифа, әмма беренче чиратта халыкны, бигрәк тә яшьләрне китапханәгә йөртү өчен шартларда тудырырга кирәк. Инде сезгә дә мәгълүм, тамашачыларга да мәгълүмдер дип уйлыйм. Безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсе 20 елның менә 30 августыннан башлап 2 ел булды. Яңа бинада эшли, яңартылган бинада эшли. Әлбәттә, менә шушы яңартылган бина, анда тудырылган иң заманча шартлар безнең китапханәнең укучылары артуга, булсын ул балалар, булсын ул мәктәп укучылары, мәктәпкәчә яшьтәге балаларны күзәтеп әйтәм әле мин әйме, чөнки бездә сабыйлар залы да бар. 6 яшьтән өлкәнрәк балалар залы да бар. Яшүсмерләр залы аерым бар. Нәкъ менә шушындый шартлар тудыру һәм китапханә фондларын яраклы, тиешле китаплар белән тулыландыру нәкъ менә шушы шартларны тудырды да, һәм аның нәтиҗәсе буларак бүген безнең китапханәгә халык, бигрәк тә яшьләр, бик актив йөриләр. Көннәр буе китапханәдән кайтмаучы яшәүчеләр, укучыларыбыз да бар. Әлбәттә, мин аларның барысы да егылып ятып гел китап кына укый дип әйтмим. Әмма ләкин шушы мөхит, шушы мөхит китапханә якынайта, ул нишләсә дә, анда йомшак кәнәфидә утырып үзенең планшетында, компьютерында нәрсәдер эшлиме ул, ләкин аның янәшәсендә даими рәвештә гел китап бар. Безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсе белән шикләнми бу яңартулар. Безнең республика буенча муниципаль районнардагы, шәһәр округларындагы китапханәләрнең дә бик күбесе шушы соңгы елларда яңартуга дучар булды дип әйтим инде, матур итеп әйткәндә, матур мәгънәсендә дучар булды. Һәм нәкъ шулай ук республика буенча ачылган Россия күләм проект, мәдәният милли проекты буенча ачылган модель китапханәләрдә дә укучыларның артуы, менә бермә-бер артуы күзәтелә. Без китапханәләрне гел китап уку урыныгына дип тә күз алдында тотмыйбыз, әйме. Хәзер бит кешегә китаптан алына гына торган түгел, һәр төрле мәгълүмат кирәк, әйме. Ул мәгълүмат китапларда гына да булмаска мөмкин, әйме. Аннары күңел ачу ягыннан да, бүтән кешедә бит гел җыр тыңлап кына да, музыка тыңлап кына да канәгатьләндерә алмый үзенең, мәсәлән, мәдәни ихтияҗларын дип әйтик инде, әйме. Кемгәдер шигырьдә тыңларга кирәк, кемгәдер язучы белән очрашырга кирәк, кемгәдер романнан, повестьтан да үзүк бәлки кирәктер, әйме. Нидер табигать сүрәтләүләрендә тыңлыйсы килә торгандыр, әйме. Нидер матур тел, татар әдәби теленең иң матур әһәңнәрендә ишетәсе килә торгандыр. Шуңа күрә китапханә хәзер китап укыту, китап тәкъдим итү, китапханә хезмәте дигәндә без күбрәк масштаблырак хезмәт күрсәтүне аңлыйбыз. Китапны әлбәттә күргән кеше тотып караган кеше укый ала, ләкин укый алмый торган китаплар да җитәрлек безнең кызганычка каршы. Безнең китапханәләрдә гарәп хәрефенә һәм латин хәрефенә нигезләнеп басылган китапларыбыз бар, зур байлыгыбыз бар. Менә шуларны теләгән кешеләргә якынайту өчен нинди чаралар кулланыла бүген? Нигездә мондый китаплар безнең Казандагы ире китапханәләргә тупланган инде. Безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә аерым махсус бүлек шөгыльләнә бу эшләр белән. Кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлеге дип атала ул. Аның оешканына быел 30 ел тулды. Үзенә күрә бер матур гына юбилей дип әйтергә кирәк. Нәкъ менә шушы бүлектә безнең халкыбызның китап тарихы шактый ук тулы һәм матур чагылган. Татар әдәбият һәм туган якны өйрәнү бүлеге дигән бүлектә 28 еллардан башлап 39 елга кадәр чыккан латин язуындагы китаплар тупланган. Латин язуындагы китапларны әле күпмедер дәрәҗәдә бераз күнекмәләрдән соң йөгерек кенә итеп укып та китәргә мөмкин. Әмма гарәп язуыннан, гарәп графикасыннан безнең халык шактый аерылды. Яшьләр инде гомумән аны күз алдына да китер алмыйлар дип әйтим инде, махсус уку йортларында укымаган булсалар. Шуңа күрә безнең төп бурычлары безнең берсе, ул үзебездә булган менә шушы бай фондларны киң җәмәгатьчелеккә таныту, якынайту. Нәкъ менә шул максат белән бу документларны дип әйтик инде, чөнки анда китаплар гына түгел, анда нинди генә формадагы чыганаклар югайы якынайту максаты белән нәкъ менә шушында эшләүче фәнни хезмәткәрләр аларның күбесен менә
айрыуча кызыксындыра торганнарны, бүгенге көннең яшәешнең үзенчәлекләренә туры килә торганнарын өлешләпме, тулайыммы тәрҗемә итү белән шөгыльләнәләр. Һәм менә бу тәрҗемә эшләренә әле үзләре генә түгел, гарәп язуын азмы, күпме таныган җәмәгатьчелек вәкилләрен дә җәлеп итәргә тырышалар. Безнең китапханәдә узган ел берничә мәртәбә нәкъ менә шушындый гарәп язулы кулъязмаларны уку лабораториясе оештырдык. Бездә 2008 елдан бирле татар археографиясе дигән серия чыгып килә. Бүгенге көндә аның инде 30-нчы китабы әзерләнә. Ул безнең шушы бүлекнең нәкъ менә 30 еллыгына багышланган китап булачак. Бу чыгарган китапларның, мәсәлән, мин берсен үрнәк өчен алып килдем, 30-нчы елларда дип атала улаймы. Менә китапханәнең шушы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә саклана торган гарәп язулы, нәкъ менә шушы репрессия заманнарына бәйле булган хатлар булсын, истәлекләр, хатирәләр, көндәлекләр, нәкъ менә шуларны без нигездә бу эш белән шөгыльләнә безнең китапханәнең фәнни хезмәткәре Раиф Мәрданов, күпләргә мәгълүм кеше улаймы. Менә шушындый китаплар чыгару белән дә шөгыльләнәбез. Халык, җәмәгатьчелек безгә үзләрендә сакланган менә шушындый китапларны күтәреп килә. Бу нәрсә икән? Архив булмасагыз да. Әйе, безнең бит фондыбыз бар, шактый фондларыбыз бар һәм белгечләребез бар. Күтәреп киләләр. Бу нәрсә әбиемнән калган, бабамнан калган, беләсе идеме, бүләк итеп тә калдырыр идем дип бүләк итеп калдыручылар да бар. Менә шушындый консультация эшләре белән дә шөгыльләнәләр безнең хезмәткәрләр. Әлбәттә, бу шулай ук безнең фондларга карата игътибарны җәлеп иттерә. Әлбәттә, инде үзенең ата-бабасыннан калган, әбиләреннән калган мондый истәлекләр белән кызыксынган кеше, әлбәттә, мондый хәзинәләргә, мондый китабы истәлекләргә беркайчан да битараф булмый дигән сүз. Чыннан да шулай, тарихка игътибар арта, кеше үзенең барыбер үткәнен беләсе килә бит инде, әбисен бабасыннан тарих дигәндә ул барыбер үзенең әбисен бабасын барлыйсы килә. Менә андый кешеләргә ничек дип ярдәм итү мөмкинлеге бармы? Мәсәлән, шул ук шәҗәрә төзү мәсьәләсендә, чөнки әйтәмеш, кеше тарихка керер өчен, китап укыр өчен барыбер анда нидә булса мотив булырга тиеш, аның үзенең кызыксынуы булырга тиеш, үзенә калган әйбер булырга тиеш. Үз күлмәгем тәнемә якын дип әйтәләр бит әләйме. Менә шуның кебек, әлбәттә, бу очракта балаларын тәрбияләгәндә дә нәкъ менә шушы үзеңнең ата-бабаларың белән, нәселең белән бәйле булган менә шушындый әйберләргә игътибар итәргә кирәк дип саныйм мин. Бу инде чын мәгънәсендә яшь буында милләтпәрвәрлекне дә, ватанпәрвәрлекне дә тәрбияләүнең шулай ук бик әһәмиятле юлы дип аңлыйм мин моны. Әлбәттә, шәҗәрәләр төзүдә аның иң беренче этабы менә шушы гаиләдә башланырга тиеш. Инде үзеңнең әти-әниеңне, якын буынны белүе, якын буыннан әти-әниеңне беләсең, әти-әниең, әби-бабаларыңны беләсең әле, ләкин инде әти-әниең синең тагы бер буынны да яхшы белә бит әләйме. Үзенең әбиләрен, бабаларын. Әйе, инде әбиеңнән, бабаңнан сорасаң, ул тагы да тирәнрәк буынны сиңа әйтеп бирә. Шулай бит истәлекләрен мөмкин булган кадәр хәтердә калдырып, язып барып, мин моны бигрәк тә мәктәп укучылары колагына әйтәсем киләме. Бүген көндәге менә укучы балалар булган әти-әниләр колагына да әйтәсем килә. Бу мәсьәләне һич кенә дә күз уңыннан ычкындырмаска идеме. Мөмкин булган кадәр үзеңнең гаилә тарихыңны сөйләп калдырырга һәм инде сакланып калган әйберләр булса дип әйтик инде, язма әйберләр, фото рәсемнәр манда барысында менә шушы балаларга аңлатып күрсәтеп калдырырга кирәк иде. Аннары инде әгәр дә авыл җирендә алга таба хәрәкәт итәм дисәң, әлбәттә, бу чиракта безнең татар авылларының зиратлары. Аларда инде безнең ата-бабаларыбыз җирләнгән, ташлар куелган әйме, чардуганнарга махсус такталар куелган, исемнәре язылган, фамилиясе, исеме, әтисенең исеме, туган, вафат булган еллары язылган. Бу инде үзүк менә мәсәлән 19-нчы гасыр ахырларыннан гына карап санасак та, зират ул соңгы бер 5 буынның шәҗәрәсе бүтән авыл күләмендә бит әле ул. Шәҗәрәсе ясалган калын бер китап дип калын бер китап чыганак дип тә күз алдына китерергә мөмкин. Аннары инде юл алга таба булырга тиеш дип уйлыйм мин. Авыл советы,
район архивы. Район архивынан республика архивы, аннары инде республика архивынан Мәскәүдәге архивларга. Архивлар әлбәттә бу мәсьәләдә шәҗәрәләр төзү мәсьәләсендә иң беренче урында торырга тиешле менә шушы оешмалар дип әйтәм. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз агызагына якынлашып килә. Шуңа күрә Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Тирәнтен уйланганым юк, әмма ләкин нәкъ менә үзенең халкына, иленә карата хыянәт гамәлләре кылган шәхесләрне без беләбез. Тарихта зур шәхесләр, билгеле шәхесләр дип әйтим инде. Минем дә аларга карата мөнәсәбәтем шундый, нәфрәтле мөнәсәбәт. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялган. Тагын нинди сыйфатларга ия булыр идегез үзегез? Тырышлыкны арттырыр идем. Тырышлыкны, эшкә сәләтне арттырыр идем. Ничек итеп үләргә теләр идегез? Авырмыйча. Тормыш девизыгыз? Тик тормаска. Амин шулай булсын, тик тормаска язсын. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын эшегездә. Рәхмәт. Тукайыбыз әйткәнчә, күңел күзебезне ачучы, нурландыручы, ышанычыбызны арттыручы, киләчәккә өмет тудыручы китаптан аерылмасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.